Менә бу инде салынган 83 урынлык балага дип салынган мәктәп бу. Ләкин бала саны аз. Без аны аңлыйбыз, аны инде кешендә гаепләү түгел, балалар саны булай да хәзер аз. Укучыларыбыз аз. Менә безнең быелгы бүгенге көнгә безнең 17 бала бар мәктәптә. Шуннан 6 бала безнең 9 класста укый. Менә ул 6 бала безнең чыгып китәчәк инде. Һәм 1 класска керүче бала юк. Бала юк, бала саны аз. Менә шуның аркасында безнең әле югары Пшалым мәктәбендә бар, мәктәпнең филиалы бар безнең. Югары Пшалым башлангыч мәктәбе бар, ул безгә караган. Анда безнең укый 9 бала. Шуның белән, ләкин инде закон норма буенча инде моны хәтле балага гына 9 еллык мәктәп рөхсәт ителми дип баралар. Бала саны аз булу сәбәпле. Менә киләсе елга безнең кала 12 яки 13 бала була. Безнең инде монда җыелыш булды. Безгә 2 атна вакыт бирелде. Менә шушы безнең чөнки балалар дискузга төшкән балалар, менә безнең бу авылдан инде уртап салына, югары салына, монда дискузга төшеп укый безнең бер 15ләп бала. Шуларның инде бәлки сөяшеп карарга, бәлки ул балаларны монда менгереп булыр дигән, булмасмы дигән менә шундый безгә максат куелды. Инде менә шушы 2 атнага хәтле безгә инде шундый вакыт бирелде. Мәсәлән, мин монда 8 километр йөреп эшлим. 60 ягына чыккан кешеләр, алар эштән бәлки тәкъдим итерләр, бәлки юк, без аны әйтә алмыйбыз, ләкин мәсәлән читкә башка мәктәпкә барып ияләнү безнең өлкән яшьтәге укытучыларга безгә ул действительно авыр булачак. Ничек борчылмыйсың инде, менә шунда туган ул бала, шушы мәктәптә 1 класска кергән, 8 класс сыйныфка хәтле шушында укыган. Нишләп әле безнең балабыз шушы үзебезнең авылда шундый матур мәктәп бинасы була торып, укытучылары була торып, ата-аналар бөтенебез менә шушы мәктәпнең ябылмавына без инде каршы торабыз. Шундый мөмкинлек була торып, нишләп әле без балабызны рус мәктәбенә төшереп укытырга тиеш? Нишләп менә Лисуз мәктәбенә алайса балаларны безнең мәктәпкә менгезеп укытмыйлар? Нишләп менә без төшерергә тиеш әле? Без каршы, балалар каршы, аларның монда укытучылары килә, безнең монда укытасыбыз килә. Безнең хакыбыз бардыр бит менә үзебез теләгән мәктәптә баланы укытырга, татар теле мәктәбендә, үз телебездә, ана телебездә. Без көрәшмәсәк ана телебезне сакларга, безнең авылыбызны кем яклар, кем саклар, безнең татар телебезне кем яклап чыгар? Менә минем шушы мәктәптә 3 балам укыды. Хәзер инде менә 5 класста кичкенә кызым шушы мәктәптә укый. Ул инде Лисуз мәктәбенә төшәргә бер дә риза түгел. Шушы мәктәпне хәзер ничә елдан бeri яратып укый, укытучылар белән берсе бик якын галәмәдә. Аларга инде хәзер рус теленә күчү бик авыр булыр беренчедән. Аннары инде коллективка килеп кергәч, ул бер үзе генә укып ияләнде. Андый зур коллективта ул баланың югалып калу ихтимал. Шуңа күрә менә стресс кичерү ягыннан да балага бик авыр була дип уйлыйм инде мин. Шуңа күрә рус мәктәбенә төшәргә бер дә риза түгел инде без. Менә бу мәктәп якын тирәдә 15 километр радиуста бердән-бер татар мәктәбе булып тора. Менә әйткән идем инде 2008 елда аның статусы үзгәртелде. Шул статус үзгәртелү белән 11 еллыктан инде ул 9 еллыкка калды. Безнең күп кенә балалар икенче мәктәпләргә китә башлады, 10-11 класска. Аннан соң инде ОГ ЕГЭларның русча бирү шулай ук инде йогынты ясады. Менә бу балаларның кайбер әтиәниләр инде җибәрә башладылар балаларны. Димәк, кичкенә класслардан ОГЭлар русча булгачыннан русча өйрәнсеннәр дип инде. Ләкин менә безнең татар авылын саклап каласы килә әлбәттә. Моңа мисаллар бик күп. Мәсәлән, безнең күрше авылда гына да балалар бакчасы ябылды, аннары башлангыч мәктәп ябылды, клуб ябылды, 2 кибет бар, алар ябылды. Фермалар хәзер инде җимерек хәлендә. Бу бик кызганыч. Менә шуңа күрә дәген, әгәр дә мәктәпләр бетә икән, безнең авыллар бетә инде. Без саклап каласы килә. Менә хәзер санагып караган бар, якынча Түбән Пшалым авылының 60-70 кеше читкә китеп эшли. Чөнки авылда бернинди җитештерү юк. Бары тик бер фермер хуҗалыгы гына бар. Менә бу авылда шулай ук якынча шул тирә 70ләп кеше читкә китеп эшли. Кайсы Арчага, кайсы Казанга, күбрәк Казанга инде, Арчага дагын һәм башка җирләргә. Кибетебез бетте безнең авылда, бер кибет тә калмады безнең авылда. Без ипи алырга да я мәктәпкә киләбез, я күрше авылга барырга кирәк безгә ипи алу өчен дә. Бу бит инде хәзер мәктәптә бетсә, бөтенләй менә кем килеп керсә дә авылыгызда мәктәп бармы дип сорыйлар. Мәктәп югалту инде ул безнең авылыбызны югалтуга тиңлим мин. Хәзер авылда калган яшьләр дә авылыңда мәктәбең, садигың беткәч, алар нәрсә дип авылда калсыннар, нәрсәгә өметләнсеннәр? Без яшьләрнең киләчәгенә балта чабабыз дип уйлыйм. Biz әзінә шул татар мәхитін саклай алмыйбыз әзрәк кенә булса да. Хотя бы. Юра балалар әз. Но исключение булсын күрше авыл рус мәктәбе бит.
Шулай бит. Рус мәктәбе күрше авыл. Авылдан чыгып китәбез, бит русча кирәк. Татарча бит эндәшеп кала берәр нәрсәгә. Мин үземдә психым чыга, ачуларым чыгадыр, кибеткә керәсең. Говорите по-русски диде. Татар астында яшәп мәйтәм. Менә җилыслар киләме, татар астында яшәп, әйбереңне татарча сорап алып булмый. Говорите по-русски дигән бала, кибетче икән, белсен ул бөтен телендә. Эшли икән, аппаратта эшли икән, бөтен телен татарча да белсен. Татарча да сөйләшсен ул. Безнең бит күбесе бит рус татарча белмиләр дә, аппаратта эшләүчеләр дә менә. Хәмлек күзәтәбез бит инде, татарга менә нигә борылдылар инде, как бы әйтсәк, татарчага да борылган күп татарча дип әйтәләр инде. Мин ансына ышанып бетмим. Бер вакыт әйтәләр, русчага күчәбез диләр. Русчага күчтү бетерә бетмәй. Без бит инде нәсетләр шуңа эшлибез. Бер заман әйтәләр, 7нче класска хәтлемәсән татарча гына укытыра кушалар. Аннан соң 2нче елга тагын закон үзгәрә. Юк, русча, татарча, русча диләр. Менә үзгәреп тора ул ниме? Аннан соң менә бер тотынганнар икән татарны бетермәскә. Аны до конца эшләсеннәр иде. Эс булса, менә мәсәлән, иде пускай безнең мәктәпне сатып калсыннар менә. Менә шуннан башласыннар.